Тылсым түгәрәгенә йөрүче артистларыбыз белән танышуыбызны дәвам итегәле. Һәм алдагысы, чираттагысы дип әйтик, иң осталарының берсе, ул да булса ул безнең Инзилә, шулай бит? Инзилә, үзең белән тагын да якыннанрак таныштырып кит әле. Сәнмесез, мин Инзилә Тулина, 6 В классының укучысы. Без бүген килгән идек бүләк өчен дигән спектакльне кабатларга. Мин анда Мәхбүб Җамалны уйныймын. Димәк, Тылсым түгәрәгендә сез ничәнче елыңа йөрисең инде? Инде 4нче ел. 4нче елыңа йөрисең инде, әйме? Ошыймы үзеңә шушы түгәрәккә йөрү? Ошый. Яхшы. Шушы менә 4 ел эчендә инде башкарган рольләрең дә бик күптер, шулай бит? Менә санап үт әле, нинди рольләр башкардың инде син? Һәм иң күңелеңә иң ошаган рольне дә безгә әйтерсең әле, ярыймы? Булмас тимәдә мин Песине уйнаган идем. Аннан соң Кетәклектәге вакыйгада мин Казны уйнаган идем. Хәзер менә шул бүләк өчендә уйныймын. 2 чәчәктә мин 1 чәчәкне уйнаган идем. Һәм иң яраткан рольләр минем ул менә шул Кетәклектәге вакыйгада Каз булып уйнаган. Бик ошады. Менә Кетәклектәге вакыйга, әле күптән түгел генә җомга көне дип әйтик, сез Огневода тамаша күрсәттегез, шушы спектакльдән өзек күрсәттегез, әйме? Үзең ашадымы соң менә шунда катнашу? Шундый бәйгеләрдә? Миңа ул ничектер шулай энергия бирә дип әйтәмсең. Көч дәрт бирә, әйме? Менә шушы рольләреңне башкарган вакытта сүзләрен онытып җибәргән чакларың буламы? Була, бер вакыт инде оныткан сүзләрне, ләкин шуңа карамастан ничек әйтим? Ситуациядан чыктың инде, әйме? Менә хәзер дә синең кулыңда сүзләр, әйме, ятлыйсың, димәк, әзерләнәсең. Якынча бер спектакльне куярга менә бер ролеңә күп әзерләнәсең. Озак ятлыйсыңмы сүзләрне? Алай минем тиз алар истә кала. Берәр 3 көндә, может, инде истә калыр. Димәк, 3 көн эчендә инде син ролеңне ятлап бетергә. Әле аны бит инде уйнарга кирәк. Шуңа күрә бер 2 атна алай була кирәк инде. Уйный, шунда өйрәнәсез инде калганын, шулай бит? Яхшы, Инзилә, афәрин. Менә тагын әйтәсем килә, шушы спектакльләрдә йөрү, менә түгәрәккә йөрисең, атнасын ничә тапкыр, ничәшәр сәгать, әйме? Укуга комачауламыймы соң? Ничәләргә укыйсың? Яхшы укыйсыңмы? Яхшы укыйм, 4-5 аламын. Булай 2 тапкыр без йөрибез. Шуңа укуга комачауламыйм. Комачау итмәйди, димәк, әйме? Яратып укый торган фәнеңдә бәлки әдәбияттыр инде, шулай бит? Сәхнәне яраткач. Әдәбият, литература дәрес. Яхшы. Димәк, син чынлап торып сәхнәгә, театрга гашыйк кеше дип әйтергә була инде, шулай бит? Яхшы. Рольләрне дә бик оста башкарасың. Ничек уйлыйсың, менә шушы осталык кемнән дә булса күчкәнме сиңа гаиләдә? Әллә инде укытучыларыгыз бик яхшымы синең, сезнең? Белмим, мин үзем буга инде шулай өйрәнеп киттем мин аны. Инде 1нче класстан мин биюгә йөргән идем. Хәзер дә инде йөрим, 6нчы ел китте. Шуңа күрә һәм мин бик яраткан идем садикта миңа биргәннәр әллә инде төрле рольләр. Һәм садиктан барып, мин хәзер монда кесим театрында. Димәк, кичкенәдән син шушында сәхнәдә гөрләп яшисең инде, шулай бит? Биюгә дә йөрисең. Афәрин, Инзилә. Бик зур рәхмәт әйтәбез сиңа, ярыймы? Киләчәктә уңышлар телибез. Шундый театрларда, спектакльләрдә һаман да балкып тор. Әле бәлки киләчәктә артистта буласың киләдер, шулаймы? Бәлки уйлыймын инде шулай. Әле уйлыйсың гына, шулай бит? Ярар. Киләчәктә сине зур сәхнәләрдә күрергә насыйп булсын, Инзилә. Зур рәхмәт. Үзеңә рәхмәт.